өз ішін башлап жіберді. Студияда Алсун Риева, исәнмісіз? Атамалардағы хаталарының келешегі нинди? Мүмкінліклері шеклі кішілерге тегіз мүмкінліклер арм рестлинг бойынша дүния чемпионы біле ұшырашу. Шәһәр халқы урам атамаларындағы язуларда, кибет ilmelerinde, іш режимі табличкаларында һәм башқаларда хаталарны ешрак көре башлаган. Битараф булмаган гражданнар бу хаталарга карата халык контроле порталында гориза калдырган. 15 июньнән 22 июньгә кадәр бер атна эчендә генә дә порталда шундый 314 гориза бастырылган. Бу уңайдан башкарма комитетта Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты аппараты җитәкчесе Роза Әфләтунова рәислегендә утырыш җыелды. Роза Егоровна сүзләренә караганда, ел башыннан әлеге системада төрле юнәлешләр буенча 20,303 гориза теркәлгән. Соңгы вакытта хаталар буенча горизалар күп булу сәбәпле, горизаларның үтәлеше 80%-тан 62%-ка кадәр кимегән. Бу аяныч хәл. Хезмәтләр эшләсен өчен эш атна вакыт бирәбез. Җаваплы җитәкчеләр бу мәсьәләгә җаваплы карасыннар иде. Горизалар вакытында үтәлсен. ГТО ул готов к труду и обороне, ягъни хезмәткә һәм оборонага әзер дигән төшенчәдән алынган. Совет чорында кертелгән физик активлыкны алыну агымы заманча Россиядә кабат яңартылды. 2013 елда Россия спорт министрлыгы һәм Россия Федерациясе субъектлары арасында килешүләр нигезендә илнең 14 төбәгендә нормативларны тикшереп карау инвалидлар өчен дә узган. Анда 5000-нән артык кеше катнашкан. Адаптив спортны үстерү һәм аңа ярдәм итү өстенлекле дәүләт бурычларының берсе. Физик мөмкинлекләре шикләнгән гражданнар өчен ГТО таләпләрен раслау, алар өчен спорт белән шөгыльләнүгә һәм социаль адаптациягә өстәмә стимул булып тора. Инвалид статусы булган затлар өчен ГТОның аерымлык билгеләре һәм таныклыклары аерылмый. Алсу Әмирова тулырак. Полина Русакташында яши. Мирас спорт комплексында эшләп килүче республика адаптация мәктәбенә ул яңа ел бәйрәмнәреннән соң йөри башлаган. Әлеге мәктәптә Даун синдромы булган балалар йөзү белән шөгыльләнә. Баштарак Полина судан бик курка торган булган. Аңа ияләшсен өчен кызны бассейн кырыендагы борт буенча йөрткәннәр. Соңрак әкрен генә суда коткару поясы киеп yüзәргә өйрәтәләр. Аннары могҗизага тең хәл була. 29 апреля были соревнования. 29 апрельдә йөзү буенча ярышлар булган иде. Һәм ул ярышлар вакытта поясын салып үзе йөзеп карады. Шунда ук йөзеп китте. Хәзер менә 2 ай диярлек ул үзе генә пояссыз курыкмыйча 50 метр араны йөзә ала. Спорт белән шөгыльләнә башлагач, Полинаның хәле алга таба үзгәрде, яхшырды дигән исе. Мәктәпкә хәтле булган 2 километр араны Полина хәзер һәр көн диярлек җәяү йөри икән. Балалар спорт мәктәбендә атнага 5 мәртәбә килеп шөгыльләнәләр. Алар әти-әниләр белән бергә yüзә, төрле күнегүләр эшли. Очень нравится, да? Мне Плавать очень особенно. нравится с мамой плавать, с папой. И с папой тоже. Тренер нравится, да? Да. Полина һәм аның сыннан балалар ГТО нормативларын тапшырды. Нормативлар сәламәт балаларның нормативларынан аерыла. Ихтыяр кеше, теләк һәм әлбәттә инде әти-әниләрнең тренерлар белән бергәлектәге тырышлыгы нәтиҗәсендә балаларның күрсәткечләре яхшы булды. И практически все они справились на золотой. Бүген 2 группа бала норматив тапшырдылар. Балалар нык тырышалар. ГТОны алтын билгегә тапшырдылар. Кайбер балаларга авыррак, диагнозлар да төрле бит. Кемдер пресс, кемдер отжимание ясый алмый. Һәр бала өчен ГТО нормативлар индивидуаль рәвештә төзелгән. Әлеге мәктәп укучысы Тамара Осина 2022 елның 22 январында Казанда үтәчәк. Тау чаңгылары буенча Олимпия ярышларында катнашачак. Алсу Әмирова, Дамир Корбанов, Яңгылар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Тормышны яратып, бар кешеләрен куеп яшәргә тырышучылар, мөмкинлекләре шикле булган кешеләр безнең арада байтак. Алар сәламәт кешеләр көнләшерлек итеп спорт белән дә шөгыльләнә. Мирас спорт комплексында армрестлинг буенча дөнья чемпионы белән очрашуда безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Бүген Мирас спорт комплексында мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен кул көрәше буенча мастер-класс узды. Аны дөнья чемпионы Рафаэль Хайретдинов үткәрде. Үзенең төп төркеме белән ул ярты ел шөгыльләнә. Сентябрь айында аларны республика ярышларына игълан итәргә планлаштыра. Әлегә алар техника, ихтыяр кеше, стартны эшкәртү өстендә эшли. Шулай хаталар өстендә эш алып баралар. Бүгенге мастер-класста тренер аларга бу спорт төренең нигезләрен күрсәтте. Яшь спортчыларга белергә кирәк булган мөһим моментлар турында сөйләде. Рафаэль Хайретдинов балаларның мастер-класска нинди энтузиазм белән карауларына гаҗәпкә калды. Мне понравилось то, что они заинтересованы. Миңа бүген бик ошады. Алар бу спорт төры белән кызыксыналар.
Аларга ошый. Яратып тыңладылар. Әгәр дә балаларга ошый икән, бу мине алдагы эшләрдә рухландыра, бик күркәм күренеш. Арым рестлинг буенча дөнья чемпионы үзенең үрнәгендә казанышларны күрсәтеп, егет-кызларның да күзләре януын тели. Аларның зур үрләр алуына шиге юк. Азнакай җирендә зур бәйрәм, сәнгать бәйрәме. Биредә беренче тапкыр Татарстанның дәрәҗәле танылган рәссамнарының күргәзмәсе оешты. Күргәзмәдә туган як табигатың кешеләрен, борынгы Казан күренешләрен чагылдырган картиналар урын алган. Әлеге чара хакында тулырак мәгълүмат Илмира Шәрифулланың сюжетында. Азнакайның мохитны өйрәнү музеенда бүген искиткеч матур тантаналы чара үткәреләчәк. Менә шушы матур күркәм картиналарны иҗат итүчеләрнең эшләре белән танышабыз һәм аларның картиналары буенча күргәзмә ачылачак. Нефтчеләребез ярдәме белән төзелгән мохитны өйрәнү музее иҗади бәйрәмгә сәнгатькә гашыйк кешеләрне җыйнады. Сәнгатьнең бердән-бер һәм мәңгелек темасы ул сурәтләү. Рәсәй сәнгать академиясының иҗади остаханәсе рәссамнары картиналарында тормыш бөтен нечкәлеге белән сурәтләнә. Творческая мастерская живописи в Казани была организована. Казанда иҗади остахана 1977 елда оеша. Биредә сәнгать уку йортын тәмамлаган рәссамнар белем ала. Монда укыган шәхесләр алга таба данлыклы казанышларга ирешәләр. Казан шәһәрендә эшләп килүче остаханәне бүгенге көндә академик, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Феринат Халиков җитәкли. Тарихи картиналар остасы, күп жанрлы рәссам Феринат Халиковның шәхси күргәзмәсе Третьяков галереясында урын алган. Рәссамның 20ләп эше Татарстанның зур атласына кертелгән. Здесь проходит выставка. Биредә мин җитәкли торган сәнгать академиясының иҗади остаханәсе күргәзмәсе ачыла. Безнең остахана инде 35 ел рәсем сәнгате белән шөгыльләнә. Белем үстерергә төрле өлкәләрдән киләләр. Мәскәүдән, Чебоксардан, Марий Эл республикасыннан да килүчеләр бар. Тантаналы чараны ачу өчен сүз район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шамсетдиновка бирелде. Татарстанның төрле почмакларыннан килгән кунакларны сәламләп, ул биредә алган тәэсирләре белән уртаклашты. Тантаналы чара мәдәният йорты артистларының матур җырлары белән бизәлеп барды. Бүгенге көндә остахана профессиональ үсеш үзәге булып тора. Монда шөгыльләнүче рәссамнарның тырыш хезмәте нәтиҗәсендә республикабыз Рәсәй буенча лаеклы урынны били. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иртәгә Иске Суркин авылында Каморты чуашларының 14-нче ачык республика фестивале узачак. Ушук фестивале Иске Суркин авылы җирлеге Татарстан мәдәният министрлыгы республиканың коммерцияле булмаган Чуаш мәдәни автономиясе берлектә оештыра. Аның максаты төрки халыкларының бер вәкиле булган чуашларның борынгы мәдәниятен саклап калу һәм үстерү, гаилә кыйммәтләрен ныгыту. Фестивальдә Каморты чуашларының йолалары күрсәтеләчәк, осталар җитештергән товарлар күргәзмәсе һәм сатып алу оештырылачак. Әлбәттә инде милли уеннар һәм фольклор коллективлары чыгышлары булачак. Иртәнге 6-дан ук мәҗүси чуашларның Ушук йоласы күрсәтеләчәк. 20 июльдә исә Лениногорск районы Мордва Карамалысы авылында Мордва халкының Балтай бәйрәмен билгеләп үтәчәкләр. Республика дәрәҗәсендә уздырылучы бу бәйрәм иң борынгы традицион чараларның берсе санала. Аңа бөтен республикадан Мордва фольклор коллективлары җыелачак. 1902 елга караган риваят буенча Мордва авылы чишмәсе янында Балтай исемле карт килеп урнаша. Бер вакыт ул балаларның күңелен күрер өчен өрәңге ботакларына төренеп урам буйлап уза. Шулай итеп Балтай бәйрәме барлыкка килә. Аның нигезендә мәҗүслектә урман хуҗасы саналган Аюны олылау ята. Бу көнне кызыклы уеннар оештырылып, Аю гаиләсен сайлаячаклар. Аннары аларны агач ботакларыннан тегелгән киемнәргә төреп, башларына абагадан үрелгән тәкыя кидереп, алар тирәли бәйрәм итәчәкләр. Аннан бәйрәм кунаклары бергәләп авыл әйләнергә тиеш була. Һәр йорт янында бу процессны авыл халкы баш иеп, ипи-тоз, куаз, пироглар һәм башка традицион Мордва кухнясы белән каршы алачак. Бәйрәм сәгать 10-да башланачак. Иртәгә 26 июньдә әлмәтләрне һәм шәһәр кунакларын яшьләр көненә чакыралар. Шәһәрнең кайбер локациялары төп яшьләр мәйданчыкларында узачак. Ял көннәрен файдалы итеп үткәрү өчен әлмәтләр кая бара алачагын Фирая Юнусова сюжетында карагыз. Яшьләр көне җәйнең иң якты һәм көтеп алынган бәйрәмнәрнең берсе. Иртәгә 26 июнь көнне Нефтчеләр башкаласында яшәүчеләрне һәм кунакларны спорт чаралары, интерактив зоналар, балалар өчен мәйданчыклар, чакырылган артистлар һәм башка бик күп төрле чаралар көтә.
Бәйрәм иртәсе велоузыш ярышларынан башланып китә. Спортчы арасына 9 сәгатьтә старт биреләчәк. Ә инде сәгать 10-да Татнефть компаниясының яшьләр спартакиадасы башлана. Очрашу урыны шәһәр паркы һәм пляж. Биредә 10 сәгатьтән 14 сәгатькә кадәр спортны популярлаштыруга юнәлдерелгән тематик интерактив зоналар эшләячәк. Популяр музыкаль башкаручылар чыгышы һәм 16 сәгатьтән кичке 10-га кадәр ачык һавада дискотека булачак. Бәйрәмнең махсус кунаклары Илназ Сафиуллин, Мингазов, Татар кавер төркеме, Зомб, Чаян Family һәм башкалар нефтчеләр мәйданында чыгыш ясаячак. Бәйрәм халык күңеленә хуш килгән зур салют белән тәмамланачак. Шул ук көнне көндезге сәгать 2-дә Алтын алма турындагы әкият проекты кысаларында экскурсовод Лилия Симонова шәһәр орнаментлары һәм табышмак лабораториялар эшләре буенча экскурсия үткәрәчәк. Очрашу урыны Бигәш урамы 123 адресы буенча урнашкан 5 шәйнек муралы. Исегезгә төшерәбез, бу 5 еллык паблик арт программа Әлмәт шәһәрендә Татнефть компаниясе һәм Стрит артны тикшерү институты тарафыннан гамәлгә ашырыла. Шулай ук шимбә көнне шәһәрнең мәдәни мөхит проекты Әлмәтнең 7 мәйданчыгында үзенең күңел ачу программаларын уздырачак. Яшьлек скверында, Сәламәтлек паркында, Тукай исемендәге Үзәк балалар китапханәсе янында, Студентлар скверында, Шәй ишек алдында, Каракүз скверында, Драма театры каршындагы мәйданда, мәдәни мөхит уздырыласы мәйданчыкларда кунакларны кичке сәгать 5-тә көтеп калалар. Татар эстрадасының иң яхшы хитлары заманча автор аранжировкасында халык җырлары 27 июньдә Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркында татар музыкасы кичәсендә яңгыраячак. Биредә Мингазов татар кавер төркеменең концерты була. Кичә Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлана. Концерт 19 сәгатьтә башлана. Хөрмәтле әлмәтлеләр, Мингазов исемендәге Рәсәйдә беренче татар кавер төркеме 27 июнь Яшьләр көненә Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркына зур концерт белән киләчәк. Рәхәтләнеп җырлап биеп күңел ачып бәйрәм итеп алырбыз. Көтеп калабыз сезне. Ял көннәрегез күңелле һәм файдалы үткәрү өчен оештырылган мөмкинлектән һәркем файдалана ала. Рәхим итегез. Фирая Юнусова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Илдар Гимаев сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.